بسم الله الرحمن الرحيم. مهربان هم محبت ياس بولغان الله اسمه بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرداره كنغرسنن باشقورستان وكيلدگه هم باشقورستان تطرداره ملي مدني افتانوميسنن ديني اجتماعي پروگرامسنن نوبتتگه شغرلشن تقديم تبس. السلام عليكم عزيز ملت. بو تنار بو ارتلار ترمش سخ نبزگه مقدس کش بولب کرسنده اصل مقصد بز الله دان آلب خلق بزگه آنن شهرت ده اولارنا هم قزلارنا ایرشترولر نصیب ایلسندیب دغلار قلمکت بز نیقدر شتلق نیقدر قوانش ترکی بزگه جماعت الوخ وطن بزگه سینشلی خبر ترالده جیر یزن بیزب یشگن خلق بزگه مقدس کتابımız قرآن‌نین ترجمه‌سی تقدیم ایتیلدی. بو خزمت تاتارستان مسلمانلاری دینی نظراتینین جیتکشیلیگینده بیر تورکم غالیملر билан амалга қўйилди. Айе, Роббимиз Аллоҳ кишилик дунёсин туғри йўлга бастириш учун ораларидан вақт-вақт пайғамбарлар сайлаб, уларга муқаддас китоблар жиберган. Мана бу пайғамбарларнинг сунгуси محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بولب سنگو کتاب تا قرآن کریم در قیاش بتن یارالتلغانلارنین استینه نور ششکن تلسملی بر بارلق بولسا آی هم یلدزلار بارلققا کلگندن آلب نیندی تأثیر قالدرسا قرآن کریم ده کشلرنین کونلرنه جانلرنه راحت تنلرنه سیخات برگن هم اونا قدر بلغن کتابلارنن حکم کشن یوب ایتگن مقدس کتاب در بو جهتن اوفا باش قلبزنن قناقلاری تاتارستان رеспوبلیکاسی دینی نظراتینین رئیسی مفتی اسکندر اولی کامیل سمیگولدین هم بر ترکن غالیملر اوتگن جمعه کونینده مقدس کتابیمیز قرآن کریمنین تاتار تیلینه ترجمه‌سین قطلاو اونایندن اهل اسلام جماعت بز اینه اینگا قویب کشلی دلقن بولب مشیت بزگه جیلدیلر دین بز اسلامگا یرکلرنده محبت سیو سعادت یریتگن هر کشیگه کتاب بز قرآن هدیه‌دن قلنده اخلاص مشیت بزنین متولیات اغزالاری اسمینن بر جلی حس بر جلی تویغو بلن کامیل حضرتلری اسکندر اولنا بلکلر تابشرلده. اخذر سازدن فکری زگه مقدس کتاب بس قرآن کریم آیات جدیلرین تاتارستان مسلمانلاری دینی نظراتینین باشلیغی مفتی اسکندر اولی کامیل حضرتلری سمیغولدین تقدیم ایتی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء
الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم بحق انزلته وبحق نزل. اللهم عظم فيه رغبتنا واجعله نورا لبصرنا وبصيرتنا وشفاء لصدرنا. اللهم زين به لساننا وجمل به وجهنا وكفر به ذنوبنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واحشرنا مع النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وآله الأخيار. آمين. الحمد لله رب العالمين. كميل خزاتلاري وزنين دغاسندا ربمز الله بزلرنا إيمان سز إتمسن. Allah bizlerini akılsız etmesin. Allah bizlerini galimsiz etmesin. Allah bizlerini Kur'ansız etmesin. Vatansız hem askersiz etmesin deyip dualar kıldı. Kamil Hazretleri Semihullin, yana tercümege ihtiyacımız nelerden ibaret buluğu hakkında beyan etti. Kardeş, şimdi sıra otuva. Nersege kerek yana tercüme, yana periyot, yana tefsir, nersege kerek bu? Çünkü, hürmetli din kardeşlerim, kızganışka karşı iske telebizini anlamayız. Mesela, şimdi ibareler var. Mağnevi terakkiyat kılu. Anlıyorsunuz mu? Terakkiyat nerse degen söz ol? Mağnevi? Olgarış. Terakkiyat. Ruhi usuş. Yani kızganış karşı yaşlarımız biz de iske telimizini anlamayız. Kur'an boyunca da gamel kula almayız, okumayız. Anlaşılmak için olay mıydı mı? Şu an kura elekege tefsirler olar biriz. Kirek miydi? Olar bizge kirek megenden biz yanasın ezirlik eli. Yok. Şundan biz çıkmadık. Hazırgı zamanşı Татар телебезде яңа тәфсир булдырык, бу юлга чыктык, бер кеше аны булдыра алмый. Чөнки, мәсәлән, карасак, теге Батулла, Фарид Салманның әлекеге теге Нагманилар булсын, Фавайд тәфсирләр булсын, Тафсирул Иткан булсын, Шейхул Ислам Хамидинең тәфсирләре, алар булсын, алар иске телендә язылган, аңлашылмый. Аннан соң хәзерге вакыт, аннан соң нәрсәгә кирәк дип шуңа киләм. Ибраһим сүрәсендә шундый бер аят бар, җәмәгать. Ибраһим сүрәсенең 4-нче аятында Ибраһим сурасы 14-нче сура, шундый бер аят бар. Астагъиду биллаһ ва ма арсална мир расулин илля билисани каумихи лийубайина лахум. Ягъни кешеләргә хөкемнәребезне аңлатыр өчен без Аллаһ дип әйтә, без һәр пәйгамбәрне үз кавымының теле белән җибәрдек. Үз кавымының теле белән сөйләшә торган итеп җибәрдек дип дип әйтә Аллаһ субхана ва тааля. Ягъни нәрсә дигән? Бер пәйгамбер бер халыкка килә икән, ул бит, мәсәлән, татарларга килгән булса, ул бит арабча түгел, инглизчә, кытайча түгел, алар белән нинди телдә аралаша иде? Мәсәлән, татарларга бер пәйгамбер җибәрелгән булса иде. Аятта нәрсә әйтелә? Әгәр дә Раббыбыз бер пәйгамберне җибәрә икән бер халыкка, ул халык телендә сөйләшә торган булды. Мәсәлән, гарапларга килгән булса, гарап телендә. Яһудиләргә, еврейларга алар телендә сөйләшә иде, шулай бит? Аннан соң пәйгамбәрләр булмагачыннан хәзерге вакытта пәйгамбәрләр юк бит. Ләкин уләма варасатул анбия, галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варислары дип әйтәләр хәдистә. Галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары дип әйтәләр. Шул нисбәттән бер галимебез безнең белән аралаша торган булса, ул үз телебездә аңлатырга тиеш безгә. Мәсәлән, Мәрҗани хәзрәтебез, әгәр дә сөйләшкәндә кеше анда урыс теле турында бер бахыс чыкты, татарлар арасында кемдер урысча өйрәнергә ярамый, харам дип әйткән, Мәрҗани хәзрәт юк, киресенчә, ул ваҗип, чөнки ул дәгъват теле, аралашу теле, өйрәнегез. Ләкин татарча аралашканда телегез саф, чиста булсын. Яңа башка сүзләрне кулланмагыз. Хәтта Мәрҗанинең шундый язмалары бар.
бір кибетті леухалар деп айтады, язмалар, вывескалар бола бет. Урысча гына язылса, нишләп сез татарша да язмыйсыз, дәүләт тарафыннан маниғ булмастан. Дәүләт тыймый бит. Нишләп ике телдә дә язмыйсыз дип әйткән иде Марҗани хәзрәтебез. Шуңа күрә бер галим, бер хәзрәт, мәсәлән, башкортлар арасында булса, башкортча аңлатырга тиеш ул бит. Татарлар арасында булса, татарша аңлатырга тиеш була. Килешәсез бит? Бу турыда нинди дәлил? Ибраһим сүресенең 4-нче аяты. Яғни бір пиғамбар бір қауымға келсе, олар тілінде аңлатайды. Демек, біз татарлар боларақ татар ширенерге тиеш тәфсирі біздің. Башқұртлар, башқұрышы, башқа халықлар өз тілінде динебіздің иренерге тиеш. Ол динебіз Құран білән сабит, Құранда аят бар. Хатта фахалякнам шуруба ва қабаиле литаарафу. Мен сізіне шуруба ва қабаиле халықларға бөліп, қауымдарға бөліп яралтып бар еттім деп айта Раббыбыз. Нәрсеге литаарафу бір-бірімізді танырсыз деп. Демек, халқыбыз, милләтебізді, тілімізді сақларға, сақлау ол Раббыбыздың әмәнәті, біз оны сақларға тиеш боламыз. Камил хазіретлері Самигуллин, тәржіме ішінің қатлаулы, һәм бұл ішке тұтынушылар көп қырылы, исламның түрлі ғылымдарында мәғлүмәтлі болулары хақында баян итті. Һәм алары бу мәсьәләләрне ничек хәл итүләре хакында да баян итте. Әлбәттә, Коръәндә гади генә хафиз булу гына җитми. Татарчага килгәндә без урысча да әзерләдек параллельно. Шул вакытта 12-нче елда без башладык. Урысча да әзерләдек, ләкин беренче шартта без татарча башладык. Чөнки татарлар буларак беренче шартта без татарча булдырдык, бастырдык. 40 кешегә якын монда кеше катнашты. Филологлар да булды. Гараб телене белгән галимнәр дә катнашты. Хафизлар гына түгел, курраллар да. Курра ул нәрсә дигән сүз? Белүче бармы? Аразда. Яни хафиз бар, Куранны яттан белүче, шулай бит? Хафиздан да тагын зуррак бер галим бар, курра хафиз. Яни 10 кыраат буенча Куранны укый укыган кеше. 10 кыраатны ятлаган кеше булып сана курра хафиз дип әйтәләр. Кыраатлар нәрсәгә кирәк? Ягъни кыраатларны белмичә кеше тулы мәгънәле Куранны аңлый алмый. Мәсәлән, кайбер сүзләр яъламун, таъламун кыла. Бер кыраатта. 10 кыраат ул Раббыбыздан килде, аны сакларга кирәк һәм Куранны тулысы белән аңларга кирәк. Мәсәлән, лакад джаакум расулум мин анфусикум. Мин анфусикум нафс. Сездән чыккан бер кеше буларак пәйгамбарыбыз сөйләсәм сездән чыкты. Дип аңлатыла шулай бит. Лакад джаакум расулум мин анфусикум. Сездән бер пәйгамбар буларак Мухаммад саллаллаһу алейхи сәлләм җибәрелде. Шулай әйтәләр. Икенче кыраатта мин анфасикум кула. Мин анфасикум мин ашрафикум. Нафис сүзе бар бит татарча нафис. Ягъни сүз сүзгәрә. Иң яхшыларыгыздан сайланып алынды, пәйгамбар булды. Мәгънә икенче төрле бит. Бер-берсенә каршы түгел, ләкин кыраатны белеп, бу мәгънәне без тагын тулайым яхшырак аңлыйбыз. Шуңа күрә кыраатны да белергә кирәк. Сарф, нахву, грамматиканы белергә кирәк. Аннан соң теге гарабчаны камил рәвештә белергә кирәк. Аның татар телебезнең филологы да булырга тиеш. Шуңа күрә шундый шәхес арабызда кызганычка каршы юк. Шуңа күрә без мәгънәви теге духовный личностьны, духовный кешене булдырып, 40 кешедән тора торган бер төркем булдырдык, алар эшләделәр. Бергә эшләдек. Ягъни бу бер кешенең гамәле түгел, 40 кешенең гамәле булып чыкты. Камил хәзрәтләре Самигуллин, Коръан Кәрим китабын ни кадәр тырышып тәрҗемә итсәк тә, ул барыбер асылына, аның шын нөсхәсенә якынлашып бетә алмый. Чөнки Коръан Кәрим ул Аллаһ сүзе. Һәм тәрҗемәләрдә төрле җитешмәүчәнлекләрдә, хаталарда булуы мөмкинлеге хакында әйтте. Коръан Кәримне тәрҗемә итәргә тотынучылар башка диннәрне дә, башка мөкаддәс китапларны да яхшы белергә тиеш булганлыгы хакында да аз сызыклап китте. Урысчага килгәндә анда хаталар бик күп булды. Чөнки беренче перевод, беренче тәрҗемә ул Казанда басылды, Сабулков.
İşte bilesin mi Sabulkov? Kim buldu o Sabulkov? KFU'da işleyen profesör. Kafedra, onun ismi de kızı, anti-islamskaya kafedra. İslam'a karşı basılgan bu. Fransız tilinden kuşurildi. Şuna göre, şu nisbetten Күп фикерләр теге православиядән алынма теге фикерләр керде безгә. Мәсәлән, Лаухул Махфуз, хранимая скрижаль. Лаухул Махфуз ул Роббебезнең китабы. Шунда бүтән бүтән язмышларыбыз шунда язылган, шулай бит? Ә хранимая скрижаль дип язсагыз теге Google-га. Хранимая скрижаль нәрсә дигән сүз? Ул православный термин, означающий 10 дощечек Моисея. Башка әйбер, бүтән әйбер. Сидратул Мунтаха. Сидратул Мунтаха, лотос крайнего предела. Білмеймін, бұл буддизм нан малынған, лотос крайнего предела. Нинди лотос, нинди предел. Сидратул Мунтаха, ол бүтен бошқа ебір. Анам сан, сидр лотос түгіл. Құранда сидр сөзі бар, ол лотос түгіл. Сидр ұрыша бола, ю-юба, жо-жоба. Бүтен өсімлік, бошқа ебір. Шонда хаталар бік көп Құранда кіртілді. Хаталар, православный терминдер. Бик күп керде. Аның мисаллары бик күп, мисаллар да күрсәтә алабыз. Мәсәлән, Кулиевнең хаталары, Порохов булсын, башкалар булсын, чөнки бер кеше булдыра алмый. Шуны аңлатмакчы булам. Мин дигән галим булсын, булдыра алмый, чөнки ул гараб теленең профессоры булса, ул урысча белми. Урысча белсә, ул хафиз түгел. Хафиз булса, курра түгел. Курра булса, әдәби теле юк. Бик күп фәннәр белергә кирәк. Мәсәлән, Имам Суюти 16 фәнне белергә тиеш кеше. 16 төрле фәнне камил рәвештә белергә тиеш дип әйтә. Шуңа мисаллар бик күп китерергә була. Аның өчен без әлбәттә эшләгәндә 29 30га якын дип әйтик төрле тәфсирне кулландык. Чөнки без бит зур галимнәр түгел, тәфсирләргә таяндык. Гамәлебездә без тәфсирләргә таяндык. Оларның исемләре монда бар. Аннан соң күп мөфтиләргә без җибәрдек. Аннан соң мисал китергән булсак, бу системаны, бу тәртипне без бер төрек тәфсиреннән алдык. Анда бик кызыклы бер Махмуд аль-Уфи дигән шейхның тәфсире бар. Аның кызыклы бер мәсәлән, бер җөмлә бара, бер аят бара, тиге кызыл хәрефләре белән тәфсир дә җөмлә ишенә керә, җөмләне бозмыйча. Тиге предложение бозылмый. Әхли ислам җәмәгатебездән булган дин галимнәребез, зыялыларыбыз бу яңа басманы, Коръан Кәримнең басмасын яшьләребез ничек кабул итте дип тә сорау бирделәр. Бигрәк тә безнең татар яшьләребез, Татарстандагы яшьләребез уңай кабул итәләр. Без бөтен халыкка ачык. Без әйтәк, әгәр дә бер хата табылса, безгә әйтегез, зинһар, без аны үзгәртәбез, төзәтәбез, чөнки бу мәктубатта да Мухаммад Мурат Рамзи безнең галимебез яза. فإن الله أباء يصح إلا كتابه الله سبحانه وتعالى بارتك أنن كتاب صحيح درس بولسن دي بتلده يعني باشقا كتابلار ده مطلقا خطا بولرغا تيش شنك أنن كش إشلده كش غامالي بولغا شنن خطا بولرغا تيش ديمك بزن غامالي بزن ده خطا بولرغا تيش أما ألغي بركم كورسات مده إن شاء الله بس برياكتان شطلانا بس أغير ده كورسات لسا بس وزغير ترغا أزر بس لكن ألغي زور خطالار Бүтәнлек хаталар күрсәтелмәде, Аллаһка шөкер. Башкортстан мусульманнары диния зиратына караган Ихлас мәчетебездә уку-укыту эшләре буенча хезмәт алып баручы яш галимә Розалия Халикова Коръан Кәримнең татарча тәрҗемәсе халкыбызга ни кадәр мөһим бер бүләк, шәрәф булганы хакында бәян итте. Зур мәгънәдә ачыш бирелә. Анда бирелә хәдисләр бирелә, анда бирелә башка аятларга таянып бу мәгънәне ачыклау бит инде сүзнең мәгънәсен. Шуңа күрә бүгенге көндә шунсы куанычлы иң беренче ул татар телендә. Алхамдулиллаһ. Икенчедән аның мәгънәсе киң итеп ачыла бу тәфсирнең, чөнки бик күп тәфсирләрне кулландык диде бит инде Камил хәзрәт. Менә бу без көтеп алган, тәфсир. Аллаһ риза булсын һәм инде бәрәкәте булсын безнең халкыбызга, динебезне җиткерергә һәм инде диндә үсеш булуга безнең әзме күпме наданлыгыбыз кимүгә, гыйлемебез артуга бер хәерле сәбәпләр булсын. Рәхмәт Камил хәзрәткә һәм аның командасына, Аллаһ риза булсын. Башкортстан мусульманнарының дини хаятында аның мәгънәви һавасын булдыру өчен гайрәтле көрәшче сыйфатында Айнур хәзрәтләре Арсланов Коръан Кәрим
китабының татаршаға тәржімә етілуінің бүтін милләттәрге ни қадар файдалы һәм шәрәфле болуы хақында үз фикерін әнә шулай ассызыклады. Шундай бик матур мәртәбәле сарала катнашабыз. Мына әле Татарстанның мөфти Камил хәзрәт килгән шундай мына матур тәржемә ителгән тәфсир китабын әле кулыбызда тотабыз. Бул безнең өчен, безнең мына Башкортстан халкы өчен бик шундай әйтәйек, бүләк. Чөнки без беләбез, башкорт халкы, татар халкы, улар без бер-беребезне тәрҗемә ягымайынса аңлайбыз. Бер-беребезнең китапларын тәрҗемә булмайынса укыйбыз. Шуның өчен бул безнең әйтәйек, башкорт мусульмандарының китапханаларына да шундай кергән бер хазина булыр. Һәм бик матур итеп тәфсир кылынган, бик матур итеп тәрҗемә ителгән. Анда инде Коръәннең төрле-төрле яктан аңларга була мөмкин бит инде. Коръәнде әлбәттә төрле булга караш бар. Кемдер әйтә, Коръәнде тәфсир ашагына аңларга кирәк дигән әйтәек фикер бар. Бул фикерләр арасында инде әлбәттә мына Камил хәзрәт, күпселек имамдарыбыз бит инде. Әмма ләкин Коръәнде турадан-тура бернинди тәфсирһез дә аңларга дигән фикер бар. Бул фикердә яшәй. Бул фикердең дә ниндәйдер дөрес әйтәйек асылдары бардыр. Һәм кем инде Коръән Кәримде тәфсир аша гына аңларга кирәк дип таба, ул кешеләр өчен бу зур хазина. Шулай ук, әлбәттә, Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә бит инде, укыгыз Коръәнне, бул һезгә һезнең өчен бит руслат руководство, хакимлек. Һәм һәр кеше укып Коръәнне заман сайтып аны аңлап, заман сайтып аны тәрҗемә кылып, заман сайтып яшәһәлә хата булмас. Ашбу тантаналы очрашуда катнашкан бөтен әһле ислам җәмәгатебезгә иманнары көчле булсын, баскан үзләренә гөл яусын дип дуалар кылмактабыз. Татарстан мусульманнары диния назаратының рәисе мөфти Камил хәзрәтләре Самигуллин, яш галим, ғирфан ғилеме белгеше әйткәнчә, мақсатларға ирешуның иң қысқа юлы ихласлықтыр. Ихлас белән ғамәл қылық біз бу дөнья қонақлары. Бүген мақтабар шахсары біздер рубрикасында Татарстан мусульманнары диния зиратының рәйсе мөфти Камил хәзрәтләре Самигуллин булды. Программабыз шуның белән тамам. Ихтибарыгыз өчен зур рәхмәт. Һәр идә мөқәддәс китабыбызның нуры балкысын дип дұғалар қылмақтабыз.